Yazучы юбилейі оңайынан маға қадар тірі жерлерде бик көп ұшырашуларда һәм әдәби кешеләрдә катнашкан булса да, туган ягында әле тәүге тапкыр гына. Аны бирегә Яңашабаксар шәһәре имамы, җирле автономия рәисе Минкадир хәзрәт чакырган. Туган якка кунак булып кайтуның мәгънәсен Иркаил Туфан Миңнуллин сүзләре белән аңлатты. Аның бер сүзе бар. Менә сине дир язучы буларак бөтен татар халкы белсә дә, бөтен дөнья белсә дә, үзеңнең ягыңда сине санга сукмасалар, үзеңнең ягыңда сине танымасалар, син бер кемгә тигез дигән. Бу сүздә хаклык бар, әлбәттә, чөнки үз ягыңда бит инде без минем штансыз вакытымны күргәннәр, минем малай вакытта уйнап йөргәнне, шуклыкларны, шаянлыкларны шунда кайнап үскән һәм алар сине биш бармагы кебек белә, һәм синең анда нәрсә, нинди кеше булгансың, алар инде сын бәяне бары тик шул якташлар, туган-тумачаларына бирә алар. Очрашу башланганчы Казан кунаклары Яңашабаксар мәчетен карап, аның күп кырлы эшчәнлеге белән таныштылар. Биредә халык белән чыннан да зур эш алып барыла. Балалар һәм өлкәннәр өчен якшәмбе мәктәпләре эшли, китапханә булдырганнар, халыкны мәчеткә тарту максатыннан һәр ай сайын дини һәм мәдәни чаралар уза. Менә шушы ташландык җирдә шуны мәчет калкып чыгу ул зур куаныч безнең мондагы милләттәшләр һәм диндәшләр өчен. Һәм әлбәттә дини яктан менә анда аларның үзләренең китапханәсе бар, без инде китаплар алып килдек. Балаларны, менә мондагы шәһәр балаларын мәчеткә, дингә, телгә җәлеп итү мәсьәләсендә алар зур гына эш алып баралар. Бүгенге очрашуга Иркаилнең авылдашлары Төгәләрәгә Шишкан авыл мәктәбендә укучы балалар да чакырылды иде. Алар язучының шигырьләрен укыды, әсәрләреннән өзекләр күрсәтте. Сәттәсен туган көндә. Кичәмгә дә тидем, әбген игътибар үзәгендә. Кичерегез, борчып бирсәң әле. Шагыйрьләрнең каберләрен эзлим. Мин тукталдым әле бу зиратка, нәни генә учактыр бездән. Язучы үзе әйтеп узганча, һәр төрле очрашулар, иҗат кичәләре күп була, ләкин монысы башкалардан нык аерыла, чөнки бүгенгесендә Иркаилнең әнисе, гомер буе авылда фельдшер-акушерлык пунктында эшләгән 85 яшьлек Гелина апа һәм аның тагын 2 баласы, кызы Рамилә белән улы Рамилдә катнаша. Абый бит инде 2нче сыйныфтан бирле яза, аңа бик күп хатлар киләләр иде, тирә-яктан, бигрәк кызлардан күп хатлар киләләр иде. Газета журналларда гел басылып тора иде, ул тагын изләнүчән иде. Менә безнең Көше Тукай авылында Гыният Габадуллин дигән Советлар Союзы герое бар булган. Аның тормышы белән кызыксынып, велосипедка утырып, үзе менә ничәнче 3нче сыйныф укучысы барып, изләнеп, язып, Яшьли инше газетасында басылып чыккан иде. Аның лидерлик качествосы мәктәптәге мәктәпне почти маллар арасында бөтен нәрсә. Аннан теге авторитет дигән соң инде. Аннан теге нәрсәләр әле әбиләргә булышу кирәк Тимур Камалович. Да. Анысы кичкенә классларда инде кемнең турында кар кирәк итеп, да утырып шундый эшләргә организация итүләргә булышу кирәк. Шугындай шук. Мала шакшук булмыйса, хәзердә шук булмыне. Бу якты дөньядан бик иртә киткән әтисе Рафаил абый белән Гелина апаның уртак теләге. Өлкән уллары Иркаилне институтта укытып, авылда калдыру һәм колхоз рәисе итү теләге була. Ләкин Алла Иркаилгә башка язмыш язган була. 9нчы класста укыганда аны Казанга яшеп алдылар. Аннан соң нигә шул университетка кергә куштылар, без инде сельхозхозяйство буенча, колхоз буенча җибәргә өметебез инде. Бер колхоз ясыйс килә. Да, нәрсә була инде анда. Тормышлар ул вакытта ауыр аерылып чыккан идек. Эт балам минем. Колхоз рәисе булмаса да үз максатына ирешүче тырышлыгы һәм үҗәтлеге Иркаилгә язмыш, зур исемнәр һәм дәрәҗәле урыннар насыйп итә. Ул Татарстанның халык шагыйре, республиканың Муса Җәлил һәм Габдулла Тукай премияләре лауреаты, Татарстанның Дәүләт Советы депутаты, Язучылар берлеге рәисе. Ә бит аның өстән тартучысы да, арттан төртүчесе дә булмаган. Китап күбе күргә ярата иде. Абый күргә тотынса ул ишетми иде. Ул дөньясына кирип китә иде. Мин инде абый дип тә карыйм, алай дип тә карыйм, ишетми. Аннары Иркаил Зәйдуллин дип тә әйтәм, аннары башын күтәрә иде. Менә шулай итеп, кичкенәдән укырга яратучан, зирәк, изләнүчән малай иде. Бик күпләрдән аермалы буларак Иркаил Зәйдулла иҗаты Татарстанда гына түгел, аннан читтә яшәүчеләргә яхшы таныш. Үзенең гадилеге, күпне белүе, мәзәкчән булуы аңа кеше белән тиз уртак тел табарга ярдәм итә. Шуңа күрә дә аны очрашуларга чакыралар һәм һәр төбәктә дә якын дус кебек кабул итәләр. Агымдагы елда шундый очрашулар Мордовия, Пензада, Ульяновскида узар дип көтелә.
Чувашстаннан Рамис Сафин, татарлар.